Хайырлы кеш, сіз еңілі қаршығарылышын қарайсыз, студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі күннің түп темалары. Шалолар зор юғалту кешірді. Шахарның почетлы гражданины легендар түзушісі Марат Бибишев вафат. Россия көлем гражданар қобыл үйті күні шалодан нешік ұзды. Шахардашларының зорларын прокуратура һәм біздің корреспондент тыңлады. 280, 300, 250, бүгін 230-ға сатам. Ит, сүт, бал, яшілше һәм башқалар шәһәрдә ярминкәләр узды. Шалы зур юғалту кешірем легендар түзуші шәһәребіздің мақтаулы гражданы Марат Бибишев вафат болды. Марат Шакирулының қызмет биографиясында ЗЯП КПД 240 ДСК йортлар түзіліші комбинаты соңғысын ол 22 ел дауамында жетекледі. Марат Бибишев шын мағнасында бізге шәһәр бүләк етіп қалдырғаны кіші. Мәрхум білән хушлашу энергетик мәдәниет йортында өтті. Энергетик мәдәниет йорты безгә Марат Бибишевның бүләге. Әнә ул үзе дә рәсеменнән халыкны елмаеп каршыла. Бу Марат Шакирулының соңгы елларда язган китабы. Анда шалы төзелешнең ел язмасы. Безнең шәһәрнең 75% Бибишев җитәкчелегендә төзелде дип искә ала замандашлары. Күп төзү, матур төзү, тырышып төзү, көне-төне төзү. Ул аның шикелле тырыш булган и өйрәткән кеше бүтән кешене белмим. Марат Шакирович менің әтем кіші дейін ол. Аның мұны халыққа, шәһәрге, республикаға ішлеген ішлері бәхәссіз. Чөнки ол ғұмыры бойы халық үшін ішләді бәттегенде, әр вақыт дұрыслық яғында болды, хаман берішмәді. Марат аға Шакиров біздің шәһәрнең патриоты. Ул 1965 елдан алып бер туктаусыз шалы төзелешендә эшләде. 6 миллион квадрат метрга якын торак, социаль объектлар, беренче Тәүбә мәчете, Орловка ширкәве, Витязь спорт комплексы. Булар барысы да Марат Шакировның хезмәт җимешләре. Аның үрнәгендә чын төзүчеләр буыны барлыкка килде. Кампинның почетлы профессор буларак та ул яшьләрен тәрбияләүгә зур хезмәт куйды. Марат Бибишев Ленин орден, Октябрь революциясы, хезмәт кызыл байрагы орденнары, күп санлы медальләр, мактаулы исемнәр иясе. Ул безгә ак шаллы каласын бүләк иткән фидакар зат иде. Жизнерадостный, высокопорядочный человек, про который говорят человек эпоха, человек глыба. И сегодня мы прощаемся с Марат Шакировичем, конечно же, с большой печалью в сердце, с грустью, что уходят такие люди, уходит целая эпоха, но живым жить, работать. И лучшей памятью Марата Шакировича Бибишева будет наша память о нем, дальнейшая работа на благо нашего города, на благо города Набережные Челны. Марат Шакирулы Бибишев ГЭС бистәсе зиратына җирләнде. Аның исеме һәм гүзәл эшләре шаллы халкы күңелендә мәңге яшәр. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татфон банк карталарын тотучылар һәм әлеге банкта кертемнәре булган шәһәрдәшләр борчуга калды. Бүген банкоматлар янында чиратлар оешты. Халык бер юлы карталарындагы акчаларын ала башлагач, хәтта банкоматларда бушады. Шунда Татфон банк 5 миллиард сумлык облигацияләрен саклаган банк үзенең эшчәнлеген туктатып торырга мәҗбүр булды. Әмма борчылырга сәбәп юк дип аңлаттылар банк хезмәткәрләре. Банкоматтан акча алып була, тик 15 мең сумга кадәр. Получается, проблем нет никаких, но что-то какой-то ажиотаж непонятный. Соответственно, поэтому люди сейчас какие-то непонятные информации друг другу передают, то, что банк банкротится, или отзыв лицензии, поэтому вот непонятно. А так говорят, что получается нельзя снять. Вот нормально. Снял 15 тысяч, проблем нет. Әгәр банкоматта акча булмаса, партнер банкларга мөрәҗәгать итегез. Аларда акчаны комиссиясыз алырга мөмкин. Кертемчеләргә дә тыныч булырга киңәш итәләр. А вклады же у нас застрахованные. До 1,5 400 000, по-моему, сумма. Страховка. То есть в любом случае, пусть даже проценты можем потерять, в крайнем случае, но сумму нашу вклады выдадут, мы так надеемся. 12 декабрь Россия буенча ачык ишекләр көне Шалода искәрмә түгел. Бүген прокуратурага да мэрның кабул итү бүлмәсенә дә халык агылды. Шәһәрдәшләрнең нәрсә борчый безнең сюжетта. Артянова деньги не вернула. И поэтому она решила обратиться в полицию.
По ее обращению была проведена проверка. Рашида Фахриддинованың туғаны күптен түгілгіне фатырын сатқан ярты ел узгачта сатып алушы акчасын түләргә теләми. Полицияга, прокуратурага мөрәҗәгать иткәннәр, әмма нәтиҗәсез. Хәзер алар проблеманы хәл итер өчен Казанга, аннан Мәскәүгә барырга телиләр. Без прокуратурадан ответ алмадык. Менә шуның өчен бүген тагын килдек. И кирергә телибез старший прокурорга, өлкәннән инде. Һәм менә мин пятница шалтыраттым Москву, пусть говорят, а там Людмила, журналист вроде бы, или оператор, она сказала, если актуальные темы, без сезгә шалтыратабыз диделәр. Шәһәрдәшләр күбрәк хезмәт кодексындагы таләпләр үтәлмәүгә, суд приставларына, хукук сакчыларына һәм торак коммуналь өлкәдә эшләүчеләргә зарлана, әмма кайбер зарларны җавапсыз калдырырга мәҗбүрләр. Больные люди обращаются, но они тоже искренне считают, что их права нарушены. Ну что, разбираемся в таком случае. Не подлежат рассмотрению жалобы нецензурного характера и лишенные смысла. Бүген Россия буенча ачык ишекләр көне халык белән мондай очрашу мэрның кабул итү бүлмәсендә дә узды. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Алексей Иванов, яңалыклар. Түбән Камада яна янгын, бу юлы зыян күрүчеләр бар. Пластик продукция җитештерү цехында кичә ут чыга. Янгын сөндерүчеләр килгәнче ут 100 квадрат метр мәйданны чылгап ала. Түбә исә бинаның ичке ягына ишелә. Берничә кеше чалының ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә озатылды. 5 кеше вафат. Для ликвидации последствий пожара привлекаются 68 человек, в том числе от МЧС России 42 человека, 10 единиц техники. На месте работают дознаватели Государственного пожарного надзора по выяснению причины пожара и гибели людей. Бу ялларда шәһәргә 78 тоннадан артык авыл хуҗалыгы продукциясе кертелде. Сатулар 2 мәйданда оештырылса да, 200-дән артык сәүдә нуктасында фермерлар үз продукциясын сатты. Шәхси участоклардан җитештерелгән азык-төлекне исә шәһәрдәшләр яратып ала. Тик менә ярминкәләр уңайлы урында урнашканмы? Хәбәрчебез сюжетында. Валиәскер Камал бульварында фермерлар һәр шимбә үзләрендә җитештерелгән продукция тәкъдим итә. Бу ялларда да бураннарга да карамыйча якын тирә авыллардан килгәннәр. Ит, сөт, яшелчә, бал һәм башка әйберләр саталар. Ярминкә үз товарын урнаштырыр өчен бик җайлы диялар. Урын бик уңай. Чөнки монда машина белән килеп туктап, машинадан да алырга мөмкинлек бар бит. Бүтән җирдә андый мөмкинлекләр юк. Бер генә нәрсә бар ши, теге ялган баллар күп. Ялган баллар күп булгач, без шундый балларның бәясенә төшергә мәҗбүр булабыз. Менә шул ялган балларны сатучыларга бер чара күрсәләр, андан да зур ярдәм булмас артышларга дип. Туганнарныкын, братлары кырап киләбез, үзебезнеке. Килограммын белән сатасыз? 280, 300, 250, бүген 230-га сатам. Бураннар да һәр даим үтеп киткән машиналарда товарның сыйфатына зыян салмый ди сатучылар. Батарейга куябыз да киптерәбез. Юешләнмәй. Ну, юешләнәйдем дә торгандан юешләнмәс. Сатып алучыларда, машина йөртүчеләр дә канәгать. Әгәр тизлек режимын үтәсәң, юл кырыенда машиналар куймасалар, бернинди проблема да юк диләр. Жалко, шундый салкында торалар. Миңа шыяларның продуктлары, миңел шушыннан алам. От итләре бик әйбәт ошый. Бик майлы яратмый менә әйбәт итләре бик ошый. Битләп җуып пешерәбез бит инде сыйфатыннан. Әллә кибеттә бик чиста беләсеңме? Җайлы, бик рәхмәт сезгә шундый эшне организовать иткән өчен. Машиналарга урын җитә. Южный агросәнәгать паркында ябык алачыкларда сәүдә итәләр, әмма бу атнада графикта күрсәтелсә дә, биредә фермерлар юк иде. 17 декабрьдә Яңа ел хазы дип аталган ярминкә башлана. Усарман трактында һәм Азатлык мәйданында оештырылачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Дистәләгән чаралар, чакрымнарга сузылган утлы элементлар, меңләгән бүләкләр. Шәһәрдә яңа елга әзерләнәләр. Күңел ачуына түгел, куркынычсызлык та мөһим. Яңа елны бәйрәм итү бүген Дүшәмбе киңәшмәсенең төп темасы иде. Яңа ел бәйрәмнәренә шәһәрне бизәгәндә 67 чакрым гирлянда кулланачаклар. Комплекстагы бәйрәм кәефе бизәлеш өчен идарә итүче оешмалар, предприятиелар җаваплы. Иң яхшыларын бәйге ярдәмендә билгелиләр. Кайбер чаралар Чаллыда беренче тапкыр узачак. Запланированы спортивно-массовые, развлекательные игровые программы, которые пройдут в парках Победы, Сидоровском, Прибрежном, Комсомольском, на набережной Тукая, на катке Медео, территории конно-спортивной школы.
Органный зал традиционно провожает уходящий год 8-м фестивалем «Серенада уходящему году». 19 декабрда мэр шыршылары башланашак 7 мектеп окучысы Мәскәүгә Россия күләм шыршы бәйрәменә әзерләнә. 300 шәһәрдәше без Казанга президент елкысына барачак. Ханты-Мансийск төмән трассасында булган хәлдән соң балаларның юлдагы куркынычсызлыгына аеруча да зур игътибар бирелә. Необходимо организовать перевозку группы детей в город Казань технически исправного автотранспорта, обеспечить неукоснительное исполнение правил организованной их перевозки автобусами и правил дорожного движения с обеспечением соответствующего контроля. Кроме того, хочу обратить внимание организаторов на обеспечение сохранности личного имущества детей. Декабрь азагы гыйнвар башы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре өчен дә кызу вакыт. Узган елда бәйрәмнәрдә пиротехника аркасында 10 кеше зыян күргән, шуларның 3-се балалар. Быел бу өлкәдә тәртипне берничә хезмәт тәэмин итәргә тиеш. Планируется организация совместно с сотрудниками полиции проведения рейдов по выявлению и пресечению реализации пиротехнических изделий и не в предназначенных для этого местах торговли, а также реализация продукции, не имеющих соответствующих сертификаций. Әмма прокурор янгын сөндерүчеләргә инде бүгеннән җиңсез ганып эшкә керешергә кирәк дип саный. В подземном переходе до сих пор работает русский фейерверк. Может он там работать или нет? В самом подземном переходе нет. Ну он же работает. Опять администрация должна. Вы должны нам в первую очередь этим заняться. 15 декабрьгә шәһәрдә пиротехника кулланырга мөмкин булган урыннар исемлеге билгеле булачак. Бу урыннар коткаручылар һәм полиция хезмәткәрләре контроль астында булачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Яңа ел темасын дәвам итеп, шәһәрдә беренче чыршы утларын кабызды. Ул Сидоровка бистәсендә урнашкан. Хәзер шәһәргә килеп керү белән яңа ел шибәренең төрле төсле утлары җемелдәп каршы алачак. Чыршыны беренчеләрдән булып безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Узган елда беренче тапкыр яңартылган паркта чыршы урнаштырдылар. Моңа кадәр ташланды кыр уртасында яңа ел бәйрәмен каршыларбыз дип беркем дә уйламаган. Без гыска барадыр икәр вакыт быел монда булачакбыз. Күңелләр күтәрелеп китте. Менә пенсионер инде идея табып, менә монда чыккач күңелләр күтәрелде бик кирәк. Җылда шулай күңелле булсын. Чыршыга балалар айруча да куанды. Бу яңа ел бәйрәмен тагын да якынайтачак диялар. Паркта шуалак һәм тауда ясаганнар. Димәк, чыршы тирәсендә күңелсез булмаячак. Мотор. Var хороший var. Var әйбәт, мотор. Юлка кирәкме Сидоровкада? Әйе. Нигә? Чтоб Кыш бабай килсен. Без нее не будет Нового года. Ел фасылы алышында дөньяны әмгә күмеп, баржыш йокыга талган, ак юрганга тырынып. Быел Тугай яр буенда да беренче тапкыр чыршы куелачак. Шәһәрнең төп чыршысы 23 декабрьдә Азатлык мәйданында тантаналы рәвештә ачылачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу дүшәмбе көннең соңгы яңалыклары иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.